Біреулер оқша білән, икенчеләре әйберләр белән үзлешен кертеп калырга тырыша. Мобилизацияләнгән солдатларга ярдәм итү йөзеннән Чистай муниципаль районы халкы да хәрби операция башлануның беренче көннәреннән үк акциягә бердәм кушылды. Татарстан телерадиокомпаниясенең иҗат төркеме Чистай шәһәрендә булып, андагы халык белән аралашып кайтты. Тулырак Фәннур Хәсәнов һәм Альберт Сафиуллин видеоязмасында. Солдатларыбыз, улларыбыз, егетләребез җиңү яулап туган якларына исән имин генә кайтсыннар. Без көтәбез сезне, егетләр, һәм дә сезнең өчен изге дугада калабыз. Чистай муниципаль район халкы бердәм булып, дәррәү кубып, мобилизацияләнгән солдатларга ярдәм итүләрен дәвам итәләр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең хадис шәрифендә әйткән, әгәр кем иртә белән торып, үзенең иле турында, халкы турында, үзенең гаиләсе турында, үзенең дин кардәше, якыны турында уйламаса, ул бездән түгел дигән. Монда инде шундый фикер туа, ягъни битараф булмау, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, мөселман кешесенең хәле ни гаҗәеп, яхшылык килсә, ул әлхәмдүлилләһ дип әйтә, Аллаһка шөкер дип әйтә. Әгәр дә берәнди авырлык килсә, ул сабыр итә, һәм беркайчан да кулын төшерми, һәм ул ике очракта да отышта булачак диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Безнең шәһәребездә 6 мәчет, районыбызда 25 мәчет, әйме, бөтен хәзрәтләр Аллаһка шөкер бер фикергә килеп, хәлебездән килгәнчә ярдәм кулын сузабыз. Райондашлар мобилизацияләнгән солдатларга кулларыннан килгәнчә ярдәм итү, туган якның җылысын тапшыру ниятендә аларга кирәкле әйберләр җыюны дәвам итә. Безнең Чистай халкы башлыча Аккалфак татар хатын-кызларының иҗтимагый оешмасы вәкилләре, үзебезнең мөхтәсибәт белән бергә, татар конгрессы белән берлектә, шәһәребезнең мәчетләренә йөрүче мөслимәләр белән берлектә менә шушы илдә бара торган ярдәмгә бик теләп кушылдык. Октябрь аеннан бирле менә шушы мөхтәсибәт бинасында ярдәм кулы сузып, маскировка өчен сеткалар үрүне, маскировка халатлары кисүне, шәмнәр ясауны шулай ук оештырдык. Безнең арабызда искиткеч изге җанлы кешеләр, мәчеттә белем алучы ханымнар йөриләр. Һәр кешенең дә әлеге акциягә кушылуының сәбәпләре төрлечә. Яу кырында кемнеңдер авылдашы, райондашы, кемдер күңеле кушуынча, балаларын озаткан әниләр дисеңме, ирләрен көтүче хатын-кызлар, барысы да күңел җылысын салып, ихластан башкаралар әлеге эшне. Мобилизациягә минем улым да эштә шалтырата, эштән әни миңа повестка бирделәр инде. Күңел тулды инде. Мәйтәм, ей улым, нишләрсең, әни? Нишлим? Мин бит герой фамилиясын йөртәм. Чөнки безнең кайнатамның энесе Советлар Союзы герое Габдуләхәт Валиев. Мин бит әни Валиев. Мин дә бармагач кем барсын инде диде инде. Әйе, безнең улыбыз да шулай ук хезмәткә чакырып килү белән китте. Балалары да китеп каласы, гаиләсе дә шулай ук. Үзебез дә хәердәгә да инде Аллаһ Тәгаләнең ярдәме дияр дип җиңү җаулап кайтырлар дип өмет итеп калабыз. Илгә авыр вакыт килгәндә син ничек булыштың дигән сорау булырга тиеш бит һәрберебездә. Җан җылымны кушып, носки бәйлим, яу кырында йөргән солдатка исән йөреп, җиңеп кайтсын диеп, аны көткән туган якларга. Солдатлар миңа носки өчен бүләк тә җибәрделәр. Теге наши танки быстрый дигән сөлге. Әйе, рәхмәт йөзеннән. Шул ул мискин балакай инде аягы җылынгач үзенең сөлгесен биргәндер инде дип уйладым инде. Искренне переживаем за эти события, которые сейчас происходят. Без илебездә барган вакыйгаларга бик борчылабыз. Солдатларыбызның җиңү яулап кайтуларын теләп, дугалар кылабыз. Светлана Демидовна безнең күп балалы әни, Чистайда нинди балык бар, бөтен балыктан буткалар, консервалар ясый, отборный итләрдән сарык ите, сыер ите, тавык ите. Безнең сугышчыларыбызга тоже автоклав аның бар. Шул автоклавта көненә 50
50-60 банкы ясый ул. Бүтін ил дошманнарға қаршы басқанда біз генә шитте кала алмыйбыз бит. Барысы да җиңү өчен булсын. Біз сугышчыларыбызга ышанычлы тылны, туган йортларының җылысын, якташларыбызның рәхмәтен тоеп торсыннар өчен барысын да эшләячәкбез, диләр чистайлылар. Фәннур Хәсәнов, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.